Вәсилә Рәхимованың капкасыннан чыгуга каты ислекле яңа юл башлана. Хуҗалыкның элеккеге сыер саучысы бу урамда сазга батып йөргән чакларны искә төшереп уфтанып сөйли. Бүгенге яңа юлга сөенеп туя алмый ул. Бу урамда 45 елдан бирле яшим инде. Урамыбыз бик начар иде. Менә бу юлларга салганга Аллага шөкер сөйнәбез. Машиналарыбызды кайталар, аты юлга асфальтта калдыралар иде балалар машинаны. Хәзер капка төбенә кирәләр, Аллага шөкер. Каты ислекле яңа юлны Алексеевск Дорстрой җәмгыяте юлчылары салган. Тиз вакыт аралыгында эшне сыйфатлы итеп башкарган алар. Первый грен уложили, а второй ПГС и третий щебенка. Авылның үзәк клуб урамы хәзер бөтенләй башка төсмер алган. Биредә яңа төзелеп килүче полицейский, мәдәният йорты урнашкан. Төзек йортлар урамга нур биреп тора. Авыл халкы юл төзүне сорап гражданнар җыенында район җитәкчеләренә мөрәҗәгать иткән булган. Без инде район җитәкчелегенә бик зур рәхмәтлебез. 2013 елның ахырында безнең авыл җирлегенә полиция йорты төзеләчәге билгеле булды. Шуңа ияреп, аннан соң авыл җирлекләренә юлларын төзекләндерү программасы билгеле булды. Безнең җирлектә юл проблемасы зур проблемалардан булып санала. Һәр эш авылда да бу эшне эшлисе килә. Үрнәк авылына август айына планлаштырылган. Алексеевск Дорстрой җәмгыяте 8 көн эчендә шушы 250 метр юлны щебен ташып, вакташ ташып, грунт күтәреп, барлык техникалары белән тәмамлап чыктылар. Алексеевск Дорстрой җәмгыяте юлчылары Кизләү авылында эшне тәмамлап Вишневая Поляна авылына күчте. Район башкарма комитетының трак коммуна хуҗалыгы һәм төзелеш бүлегеннән алынган мәгълүматка караганда, районыбызның 4 трак пункты әнә шундый каты ислекле юллы булачак икән.